Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов безнең бүгенге чыгарылышта. Автобус маршрутында үзгәрешләр, Салават көпере комплексында балаларга транспортта йөрү өчен уңайлыклар тудырыла. Илаһи сүз хузурында Казанда Ислам мәдәнияте музеенда рәссам Гөлназ Исмәгыйлованың күргәзмәсе ачыла. Борынгы китаплар аша киләчәккә Казанда кабат Россиядә Ислам халыкара җәйге мәктәбе эшли. Тагын берничә көннән Россия Дәүләт Думасына депутатлыкка кандидатларның сайлау алды агитациясе башлана. Радио, телевидениедә, басма матбугатта агитациягә вакыт һәм урын бүлү буенча җирәбә салу тәмамланды. Сайлау алды агитациясе кампаниясе вакытында масс күләм мәгълүмат чараларында Татарстанда теркәлгән барлык 14 партиягә, шулай ук бер мандатлы 53 округтагы кандидатларга чыгыш ясау мөмкинлеге бирелә. Шулай итеп 21 августтан башлап телевидение, радиода, басма матбугатта депутат булып сайлану өчен көрәш башлана. Кандидатларның сайлаучылар белән турыдан-туры очрашулары да булачак. Россиядә ташламалы гаилә ипотекасын бирүне озайттылар. Санкт-Петербургтагы икътисади форумда шартларны озайту турында тәкъдим белән чыктылар. Августта документ имзаланды. Хәзер исә ташламалы гаилә ипотекасы еллык ставкасы 7% белән 2023 елга кадәр гамәлдә. Салават көпере комплексында яшәүчеләр өчен сөенечле хәбәр. Яңа автобус маршруты тәкъдим ителә. Транспорт микрорайондагы кварталларны тоташтыра. Тулырак киләсе язмада. Салават көпере комплексында яшәүчеләргә шәһәргә барып җитү җиңелрәк булачак. 62-нче автобус үз маршрутын үзгәртә. Беренче, икенче кварталлар аша уза. Меняем схему 62-го маршрута, он не будет доезжать больше до Осинов. Без 62-нче автобус маршрут схемасын үзгәртәбез. Ул Осинова бистәсенә кат-кат кирип тормый. Бер яктан барганда Салават көпере ашада үтә. Беренче, икенче кварталлар ашада уза. Шулай итеп комплексны әйләнеп узу бу пассажирларга җайлы. Яңа маршрут буенча 62-нче автобусның берничә яңа тукталышы барлыкка килә. Тансык, Сажинов, Юсупов, Авзалова, Хибинский урамнарында, Шакиров проспектында, Кәрим урамнарында һәм Заречье проспектында. Җәмәгать транспортыннан тыш мәктәп автобуслары да йөриячәк. Разработан школьный маршрут, транспорт для детей, значит, если... Мәктәп маршруты төзелде. Балаларны йөртергә транспорт була. Салават көпере комплексында 182-нче гимназия бар. 188-нче һәм 189-нчы мәктәпләргә дә керү юллары әзерләнде. Көн сайын 8 мәктәп автобусы якындагы мәктәпләргә микрорайонда яшәүче 200-дан артык укучыны йөртергә тиеш. Шул исәптән 189-нчы номерлы Заман гимназиясе, 188-нче номерлы Бионика лицейның 1-нче сыйныф укучыларын да йөртү каралган. Радует, что не отстают. Социаль инфраструктураның арта калмавы сөендерә. 7 балалар бакчасы, эш заманча мәктәп төзелде. Спорт заллары, бассейн, концерт заллары бар. Без инфраструктураны камилләштерүне дәвам итәбез. Салават көперендә яшәү дәрәҗәсе яхшысын өчен барысын да эшлибез. Мәктәп автобуслары яңа уку елыннан башлап йөрер дип планлаштырыла. 62-нче автобус 25 августтан хәрәкәт итү схемасын үзгәртә. Айзилә Батырханова, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары. Яңа уку елы башланырга 2 атна вакыт калды. Беренче сыйныфка баручы укучыларның ата-аналары өчен хәзер кызу вакыт. Мәктәпкә әзерлек мәшәкатьле эш. Чыгымнарны да күп сорый. Татарстанда мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе башланды. Бурыч аз тәэмин ителгән, шулай ук инвалид балалары булган гаиләләргә беренче сыйныфка баручы балаларны кирәкле барлык уку әсбаплары, башка кирәкле әйберләр белән тәэмин итү. Мохтаҗлар проблемаларына битараф булмаган һәркем балаларга канцелярия товарлары, кием-салым белән булыша ала. Бүләкләр 23 августка кадәр тапшырыла. Мәктәп темасын дәвам итеп, расписаниедә яңа фән. Яңа уку елында Татарстанның мәгариф учреждениеләрендә мәктәптә футбол проекты стартыла. Республиканың 24 уку йортында дөньядагы иң популяр спорт төрләренең берсе буенча дәресләр үткәрелә. Проектта 179-нчы гимназия, 144-нче, 161-нче һәм 97-нче мәктәпләр, шулай ук 20-нче гимназия укучылары катнаша. Укучыларны күнегүләргә өйрәтүдән тыш бу фән буенча Бөтен Россия олимпиадасына да әзерләргә җыеналар.
Казанда ачышлар иле бөтен Россия видеороликлар конкурсында җиңүчеләрне каршы алдылар. Илнең төрле төбәкләреннән 100 укучы Россия шәһәрләре буйлап сәяхәткә чыкты. Сәяхәт Түбән Новгород, Киров шәһәрләре аша уза. Иң яхшы видеороликлар авторлары бер көнне Татарстан башкаласында үткәрә. Яңа көнне алар яңа шәһәрдә каршы ала. Үзләре өчен Россия шәһәрләре картасын ачалар. Илнең төрле төбәкләреннән 100 бала, алар барысы да ачышлар иле бөтен Россия видеороликлар конкурсында җиңүчеләр. Каждый город мы посещаем по образовательно-туристической методологии. Без һәр шәһәргә үзенчәлекле туристик белем бирү алымнарын өйрәнү өчен киләбез. Безнең проектлар предприятиеларда булуны да, инновацион стартларны да, мәдәни объектларны да, телләр, гырыф-гадәтләрне дә үз иченә ала. Һәр җирдә балалар яңалык күрәләр, шушы урыннарның үзенчәлеклен өйрәнәләр. Барлык катнашучылар да үз шәһәрләре һәм төбәкләре турында видеоролик төшергән. 25 мең гаризадан 100 откан. Җиңүчеләр арасында Казанның 9-нчы гимназиясе укучылары, сыйныфташлар Варя һәм Вера да бар. Я снимала про центральную улицу Баумана в Казани. Мин Бауман урамы турында ролик төшердем. Проектта җиңүчеләр арасында булуыма шатмын. Казанда беренче тапкыр турист буларак йөрим. Вообще мне все путешествие нравится. Миңа сәяхәт бик ошый. Шул кадәр яңа шәһәрләр, онытылмас хис кичерешләр. Мин туган шәһәремдә булуыма бик шат. Ә Казан бай программа әзерләгән. Любое открытие для человека это очень важно. И Без балаларны көтеп алдык. 15-17 яшьтә алар шәһәрне үзләренчә ача, үзләренчә бәяли. Башкаларның истәлекле урыннарын күрсәтәбез. Барлык күргәннәрен видеога язып баралар. Кайберәүләр хәтта үзләренең сәяхәте турында фильмнарда төшерергә җыена. Ләйлә Зайнуллина, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. 6 елдан соң Россиядә Ислам халыкара җәйге мәктәбе кабат Казанга кайтты. Аның ачылышы Татарстан милли китапханәсендә узды. Катнашучылар татар китапларының глобаль дөньясы күргәзмәсе буенча экскурсия уздырдылар. Тулырак алдагы сюжетта. Алтын урта чорның мәдәнияте, кулъязмалар, тәнкеләр видеопроекциясе ислам мәдәнияте үсешенә йогынты ясаган мөһим тарихи экспонатлар. Әлеге ядкарларны Россиядә Ислам 5-нче җәйге лагерында катнашучыларга күрсәттеләр. Рустам Мамедов җәйге мәктәптә инде 3-нче тапкыр катнаша. Школы они помогают не только исследователям, которые занимаются этим профессионально. Әлеге дәресләр тикшерүчеләргә генә түгел, киң җәмәгатьчелеккә дә бу урынның тарихын күз алдарга ярдәм итә. Экспонатларны хәзерге заман белән чагыштырып карау тарихи яктан бик тә кызыклы. Ә күргәзмә җәйге лагерны үткәрү өчен платформа булды. Төрле экспонатлар арасында дискуссия форматында лекцияләр укыла. Төп темалар диннең шәһәр мөхитенә йогынтысы, аның хәзерге ала киткән җәмгыятьтәге роле. В 2015 году мы впервые собрались в Казани здесь. 2015 елда без Казанда беренче тапкыр җыелган идек. Шуннан соң дәресләрне төрле урыннарда, Дербент, Санкт-Петербург, Пенза шәһәрләрендә уздырдык. Ниһаять кабат Казанга әйләнеп кайттык. Бу элеккеге һәм хәзерге мәдәниятләрне чагыштырып карау өчен бик тә мөһим. Казанга бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләреннән дә вәкилләр килде. Беренче көнне алар ислам язма традициясе турында лекция тыңладылар. Ә 20 августта «Нокта» дигән документаль фильм караячаклар. Фанис Мөхәммәтов, Елизавета Жукова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. 20 августта Казан Кремле музей тыюлыгының Ислам мәдәнияте музейында илаһи сүз хузурында дигән күргәзмә ачыла. Күргәзмәдә рассам, каллиграфия остасы, Россия рәссамнар берлеге һәм Татарстан һөнәрчелек палатасы әгъзасы Гөлназ Исмәгыйлова Гатиятуллинаның 40-тан артык эше куела. Илаһи сүз хузурында күргәзмәсендә авторның тугра, шамаилләр, каллиграфик панно, орнаментлау эшләре тәкъдим ителә. Алар арасында Коръәни Кәрим аятларыннан өзекләр кергәннәре, Пәйгамбәребез хадисләренең үрнәкләре төшерелгәннәре дә бар. Рәссам Татарстан һәм башка өлкәләрнең ислам сәнгатенә мөрәҗәгать итә һәм аны иҗаты аша тамашачыга җиткерә. Оештыручылар сүзләренчә күргәзмә 2 ай дәвам итәр дип ниятләнә. Биледән артык күргәзмәдә катнаштым. Алар инде Казаныбызның, Татарстаныбызның төрле шәһәрләрендә, шулай ук Россиянең төрле төбәкләрендә, Санкт-Петербург, Мәскәү, шулай ук чит илләрдә булды.
Әлеге күргәзмәдә 10 ел дәвамында эшләнгән ләүхәләр, шамаилләр, каллиграфия композицияларын күрергә була һәм инде алар төрледән-төрле техникаларда башкарылган. Ул татар шамаили техникасы булсынмы, тәсхиб техникасы булсынмы, каллиграфияның төрледән-төрле язу стильләрен күреп була. Татарстан яңалыкларын китап ачтым сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Исәнмесез, китап сәхифәсе белән сезне мин Ләлә Зайнуллина таныштырам. Быелгы җәйнең матур көннәренә һәммәбез соклана. Шул мөмкинлектән файдаланып, тормыш шау-шуыннан арынып, җанга ял алыйм дисәң, яраткан китабыңны кыстыр да табигатькә чык икән. Татарстан китап нәшрияты Татмедиа акционерлык җәмгыяте бинасы янындагы әдәби кафеның җәйге мәйданчыгында әлеге мөмкинлекне тудырды. Яшь авторлар Алмаз Мансуров, Лилия Гыйбадуллина, Булат Ибрахимов, Гөлназ Газизова, Ләйлә Хәбибуллинаның кесә китабы форматындагы шигырь җыентыклары яңа форматта тәкъдим ителде. Татарстан китап нәшриятында елына гомумән 200-гә якын исемдә китап чыга. Бу инде ял көннәренә алып атсак, көн сайын яңа китап дигән сүз. Һәм инде яшьләребезгә игътибар бирмәсәк, бу бик зур гөнаһ булыр. Шуңа күрә дә без бүген бу беренче проект түгел, узган елларда да без шактый гына менә җыентыкларда яшьләребезне биреп бардык. Аларның шигырьләрен, аларның язмаларын. Ә инде бүген менә шушы 5 яшь шагыйрьгә менә олы шигърияткә зур бер адым ясау, ул инде безнең өчен дә киләчәктә менә бу талантларын үсерләр дигән өметтә булуыбыз безнең өчен дә бик зур вакыйга булып тора. Һәм киләчәктә дә бу проект дәвам итәр дип уйлыйбыз. Кесә китабы сериясе белән чыккан җыентыкка аларның моңарчы бер кайда да чыкмаган әсәрләре урын алган. Укучылары белән очрашуда яшь авторлар үзләре белән таныштырды, шигырьләрен укыды. Ничектер киеренке, бер төрле тиз агышлы заманда яшибез. Кеше шуңа күрә шигърияткә, иҗатка, матурлыкка күңеле белән тартыла торган, шул җанына җитмәгән ялны, матурлыкны шуннан эзли торган чорда яшибез дип уйлыйм мин. Бәрәкәтле җыентыклар булсын, бәрәкәтле башлангыч булсын. Күңелең чипчиста, кичерде ул сине, аңлады. Кешеләр йоклады, күңелең уйланды, уянды, таң алды. Авторлар яшь булуларына карамастан, аларның шигырьләрендә тирәнлек, татар тарихы, гамьли күңелләре чагыла. Ләйлә Хәбибуллина өчен әлеге очрашу бигрәк тә дулкынландыргыч. Бу аның тәүге китабы. Әллә нигә ярсуыңа, алсуына тамырларның битарафлык, рәхәт туйгы һәм куркыныч. Артык тыныч диңгезләрнең дулкыннары, упкыннарның биеклеге кысмый тонны, тынгы бирми бары кышлар, ник җитми ул. Иң өметле каләм, яшь каләм ияләре. Алар инде узган елларда төрле җыентыкларда, антологияләрдә дөнья күргәннәр иде. Бүтән язучылар берлеге әгъзалары менә билгелерәк шагыйрьләр бүген менә Гази Нурмурат, Ленар Шаих, Рифат Саляхлар, Илсия Алексанова. Алар барысы да шул ук вакытта мин дә бик күп конкурсларда без бу егетләрне, кызларны инде күзәтеп килдек. Аларның барысы да бик күп конкурсларда җиңүчеләр, гран-при ияләре, Иделем Акшарлагымы, Глаголицымы, Әллүкеме, Шигъри Сабантуймы. Алар барысында да катнашып, инде билгеле генә казанышларга ирешкәннәр. Кешене хәзер әйтәләр, шигырь укымыйлар диләр, ләкин Татарстан китап нәшрияты чын мәгънәсендә безнең халык әле шигырьләр укый дип әйтә. Һәм чын мәгънәсендә укый да. Алар әдәбиятта үзләренең әйткәнемчә үзләренең юлларын тәгаенләделәр. Алар үзләренең стильләрен булдырдылар инде. Һәм алар безнең чынлап та бик зур өмет тотып торган яшьләребез. Менә аларның кичкенә китаплары чыгып килә. Минем бик күрәсем килә инде аларның хәзер саллы китапларын. Чөнки алар инде саллы китапларын чыгарлык дәрәҗәгә миңа калса җиттеләр. Ул яшькә дә җиттеләр һәм аларның иҗатлары да моңа мөмкинлек бирә дип уйлыйм. Яшь шагыйрь язучылар өчен үз китабыңны булдыру зур вакыйга. Бүгенге чара аларга киләчәктә дә туктап калмаска, иҗат итәргә омтылыш бирсен. Китап һәм шигърият халкыбызның мәңгелек юлдашы булсын дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Түбән Кама районы Кызыл Шапшак авылы фермеры Рауил Бәдретдинов тонналап кавыннар үстерә. Тырыш фермер белән хәбәрчебез аралашып кайтты. Милон деген сорт булары
Менә ундыйрак булайында бар, как бездә торпеда диләр белән. Жылы якларда гына шаулап үскән кавын Кызыл Чапчак авылында да уңыш бирер дип фермерның төшенә дә керми. Татлы җимешне аңа Үзбәкстаннан килгән эшчеләр үстереп карарга тәкъдим итә. Орлыкларын да шуннан кайтарталар һәм 1 гектар мәйданда чәчәләр. Кавынга җире дә килешкәндер инде, бу җир бит инде күптән утыртылмаган иде төштә. Зак никкән инде бу. Ял иткән җир. Аннан соң зәй суы килешкәндер дип уйладым инде. Яңгыр булмады бит быел. Зәй суы сиптердек инде зәй суын. Витаминнардан шул гумат дигән әзрәк куштык инде шул суга. Гумат, кальций, гумат натрийны. Кавыннар кило ярымнан алып 4 килограммга кадәр авырлыкта булып үсәләр. Ныклап өлгерсеннәр өчен Раул абыяларны җыеп үлән белән каплап тора. Бүгенгә фермер 3 тоннага якын кавын үстергән. Сатып алучылар яршаллы зәйдән килгән. Равшиния Сибатова, Максим Лепин, яңалыклары. Татарстан яңалыкларын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Әңгәмәне минем коллегам Гөлназ Ибраһимова алып бара. Татарстан радиосының иртәнге турыдан туры эфиры быелгы җәйнең үзенчәлекләренә, бакчаларда үстерелгән уңышны саклауга әзерләү, үсемлекләрне корткычлардан саклау мәсьәләләренә, бакчачыларның хәзерге мәшәкатьләренә багышланды. Россельхознадзорның Татарстандагы филиалы авыл хуҗалыгы үзәгенең махсус лабораториясе җитәкчесе Айгөл Габдрахманова бакчачыларга күп кенә киңәшләрен бирде. Без дә студия кунагына сораулар белән мөрәҗәгать иттек. Айгөл Василовна, хәерле иртә. Быелгы бик җылы җәй үсемлекләргә ничек йогынты ясады? Иртәнге һәм кичке температураларның суммасы югары булу сәбәпле безнең табигатьтә әлбәттә инде үсемлекләргә дә ул тәэсир итте, шулай ук бөҗәкләрнең үсешенә дә тәэсир итте. Бу әлбәттә мондый җылы һава торышы ул безнең менә әйтеп үткәнчә үсемлекләр һәм бөҗәкләрнең үсешен тизләтте. Монда инде әгәрдә мисал булып инде мәсәлән сентябрь айында гына чәчәк атарга ярата торган георгин чәчәкләре дә шау чәчәктә утыра хәзер безнең. Шулай ук баланнар кызарып килә, гомер булмаган дип әйтү дөрес булмас. Теге баланнар да инде менә август айына кызарып, шундый тәлгәшләр белән утыралар. Бу бер яктан инде әлбәттә җәй булырга тиеш дигән кебек булса да, әмма безнең җәй коры килде. Һәм менә шушы коры булу сәбәпле безнең инде әлбәттә игеннәрнең уңышына бу тәэсир ясады. Ни өчен дигәндә, чөнки дым булмау сәбәпле инде безнең уңыш азрак. Аз күләмдә быел җыелып алыныр дип фаразлыйлар. Бакчаларга килгәндә, шулай ук менә бу яңгырлар булмауның аның үз тәэсире бар. Монда мәсәлән суганнарны алсак та инде менә бу бик нык иссе булу, аларның үсешенә шулай ук яхшы bir яктан яхшы булса, икенче яктан менә яңгыр суы җитмәүе әлбәттә инде үсемлекләрнең формалашуына, уңышның формалашуына тәэсир ясады. Алма да өлгерде. Бүген алма бәйрәмендә ниләр әйтер идегез? Иртә өлгерә торган алмаларны без инде җыеп алдык уңышларын, алар безнең бик аз сакланалар. Инде менә соң җитешә торган алмаларны теге поздний сорта дибез инде. Менә алар өлгереп килә. Шуны әйтергә кирәк, уңышны җыеп алганда без алмаларның җитешеп беткәнен теге перезрелый дибез инде, менә ул стадияга җиткермәскә кирәк, азрак алданрак, әгәр дә без сакларга уйлыйбыз икән алманы кышка алданрак җыеп алырга киңәш итәбез. Һәм менә бу уңышны җыюны аны безнең башкарырга кирәк коры көнне. Һәм әлбәттә инде бәрелүләр минималь рәвештә булырга тиеш, чөнки һәрбер кеше белә, әгәр дә инде безнең алма бер җирдән бәрелә икән, димәк шуннан ул тиз арада гына ширу барлыкка килергә мөмкин. Август ахырында бакчачыларга нинди киңәшләрегез бар? Хәзер безнең косточковые дибез инде, алар безнең шияләр, сливаның кайбер төрләр сортлары инде уңышларын бирделәр, шулай ук кура җиләкләре. Буларны нишләтергә? Карлыган безнең инде күпчелек карлыганнар үзләренең уңышларын җыеп алдык.
Мында біз нишләтергә тиеш. Мында әлбәттә иң беренче чиратта біз оларны киләсе сезонга әзерли башларга тиеш. Һәм беренче эш иттереп без мында туфракны, аларның төпләрен йомшартып, шереме кертеп, һәм аларны ошларга тиеш. Біз көздән киңәш ителә азотный удобренияларга түгел, фосфорны калийный удобренияларга басым ясарга тиеш. Фосфорны калийный удобрениялар белән ошлап, әйткәнемчә инде төпләрен йомшартып китмәннәр дибез инде. Һәм оларга яхшылап су сибәргә киңәш ителә. Быел бигрәк тә, чөнки әйтеп үткәнчә ел коры килде. Коры килү сәбәпле безнең тамыр системасына инде менә күпләр инде әгәр су сибәргә мөмкинчелекләре булмаганнар. Шул ук алмалар үстергәндә күргәннәрдер. Алмалар быел зур булып үсә алмадылар, чөнки дым җитмәү сәбәпле. Бу моның сәбәбе дым җитмәү. Яхшылап күп күләмдә су сибәргә, ашларга киңәш ителә. Һәм шулай ук менә уңыш җыеп алган агачларны хәзер без корткычларга һәм авыртуларга каршы эшләргә киңәш итәбез. Айгөл Васыловна, сезнең лабораториядә үсемлекләрне саклау буенча бөҗәкләр үстерү тәҗрибәсе белән дә уртаклашсагыз иде. Быел инде без яңа төр интомофаг дибез, файдалы бөҗәкне сынап карадык. Ул безнең падизус, бу безнең Колорадо коңгызына каршы эшли торган файдалы бөҗәк санала. Нәтиҗә нәрсәне күрсәтә? Падизус дигән файдалы бөҗәк Колорадо коңгызына каршы дөрестән дә эшли, әмма аны чыгарырга кирәк безнең Колорадо коңгызы йомырка салу фазасында. Безнең ул 85-90%-ка кадәр эффект бирде, йомыркаларны юк итте. Ягъни ул ал битенә ничек тәэсир итә? Ул безнең хабатогы белән тире ашау кирәк, питание кирәк. Ул хабаток белән менә фермент бүлеп чыгарып, шайтырып туклана. Менә бу очракта безнең ул 85%-ка кадәр йомырканы юк итте Колорадо коңгызының. Һәм әгәр инде личинкаларына килсәк, бу очракта әлбәттә безнең личинкаларга каршы аның эффекты азрак кимрәк. Әмма ул аны шулай ук личинкалары белән туклана. Әмма бу очракта инде безнең сезонга 2-3 тапкыр чыгарырга кирәк булачак һәм 1 квадратный метрга кимендә 5 экземпляр файдалы бөҗәкне чыгару кирәк булачак. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Россельхознадзорның Татарстандагы филиалы авыл хуҗалыгы үзәгенең махсус лабораториясе җитәкчесе Айгөл Габдрахманова белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән-имин булыгыз.